Бүгенге тапшыруыбызны беренчеләрдән булып, Новоспасск бистәсенә юлланган котлау хатлары ачып җибәрер. Иске Кулатка бистәсендә туып үскән сөекле хатынын, яраткан әнкәйләрен, Әлфия Камиловна Фатхуллинаны матур туган көне белән чын күңелдән, тормыш иптәше Рамил Шәүкәтович, кызлары Алина һәм Диляра котлыйлар. Тормышым бизәге, күңелемнең иң нечкә, иң моңлы кылы. Яшәвемнең асыл мәгънәсе, балаларымны бәхетле итә алган әни. Тагын нинди сүзләр табыйм икән, хатыным, синең хакта әйтер өчен. Тырып-тырып язмышыма рәхмәт укыйм. Меңнәр арасында сине очратуыма нык бәхетлемен. Син мине бер сүздән түгел, караштан аңлыйсың. Син минем кәефемне сиземләп аласың. Нинди рәхмәтләр укыймсың тормышымны бизәгәнең өчен. Әле ярый бар син тормыш ярым, әле ярый сине яраттым. Гомеремдә булган бар моң, назым, сагышымны алып тараттың. Яратам дип сине әйтү бик аз, җаным, тәнем белән сөямин. Озаграк күрми торсам әгәр, күңелем белән янып көямин. Хатыным дип сине сөеп кышам, шул чак кайгыларым тарала. Ясың Раббым, явыз кеше сүзе, күзләреннән безне арала. Ике кызым, матур балаларны исән-имин генә үстерик. Хәле бездән килгән кадәр әле мәхәббәтне уртак без белик. Яраткан әникайыбыз, бүген синең матур туган көнең. Шуңа күрә дә үзең шикелле матур кояш елмая. Иртәдән бирле сандугачлар сайрый. Без бик бәхетле балалар, чөнки сез әтикайыбыз белән тормышыбызны серле әкият итәсез. Барысы өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә сезгә. Шәшкәләрдән җем-җем итеп, якты нурлар бөркелә. Сиңа без бүген чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Наз гөлләре үсеп чыга синең җылы куллардан. Кабул ит син котлауларны безнең ихлас җаннардан. Әникай дип котлыйбыз без матур туган көн белән. Яшиек без бергәләшеп, әти һәм синең белән. Кадерле Әлфия Камиловна, тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз юллаган котлауларны матур җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Мәхәббәтең белән урадым син, тормышыма керттең яңалык. Көчле минем сиңа булган кисәләр, сөю китаплары язарлык. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Ямле иттең иртә кичләремне, чәчәк атты сөюгеләрем. Исемең кабатлап күңелемнән, сине уйлап йөргән көннәрем. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам.
Син шикләнмә ышан үземә Шын күңелдән, шын йөрәктән әйткән Яратамын дигән сүземә Достарыма күмелә җаннарым Елмайыплар миңа барасаң Кабатлап әйтәм сиңа Яратам, яратам, яратам Достарыма күмелә җаннарым Елмайыплар миңа барасаң Кабатлап әйтәм сиңа Яратам, яратам, яратам Кабатлап әйтәм сиңа Яратам, яратам, яратам Яратам, яратам, яратам Хөрмәтле Әлфия Камиловна Фатхуллина, бүген сезгә якты теләкләре белән бергә олы рәхмәт хисләрен Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылыннан кайнанагыз Сурия Шабановна, кайнатагыз Шәүкәт Абдрәшитович, Новоспасск бистәсеннән кайын сеңелегез Гөлия, уллары Илвир һәм Тимур да әйтергә телиләр. Безнең өчен кызыбыз кебек якын булган киленебез, Әлфиябез. Нинди рәхмәтләребезне җиткерик тә, нинди сүзләребезне генә әйтик икән сиңа балакаебыз. Син килен булып төшкән көннән бирле без бер генә минутта чит итеп күрмәдек. Син дә үз чиратыңнан безнең гаиләдә үскән сыман безне ихтирам, хөрмәт белән кабул иттең. Бер авыздан Аллага шөкер бүген дә яшәп киләбез. Синең белән барысы да уртак безнең. Тирән хәсрәтләребез җиңеләя. Тормышыбызга шөкранә итеп туя алмыйбыз. Изге йөрәгең, кайгыртуың өчен Худайның мең рәхмәте яусын сиңа кызыбыз. Туган көнеңдә сиңа сәламәтлек һәм бәхет телибез. Эшкерсезлегең, ягымлы карашың, җылы, оптимистик сүзләрең белән безне һәр вакыт сөендереп яшәргә язсын. Күктәге кояш кайвакыт болытлар арасына качса да, күңел кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Тагын бик күп тапкырлар сиңа гомер бәйрәмеңне каршыларга насыйп булсын. Кешелекле үзең, бик ягымлы сүзең, капкаң ачык, шәең гел куйган. Бу тормышның авыр бәхәсләрен шишәр өчен, бәлки син туган. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр сиңа туасы һәр көнгә. Балаларың игелеген күреп, куаныч һәм шатлык булсын янәшә. Дус туганнар, күршеләрең кадерләрен тоеп, безне куандырып гел яшә. Киленебез диеп хөрмәтлибез, үз кызыбыз сыман күрәбез. Кадереңне синең балакаем ышан әле, без нык беләбез. Улыбызны иттең син бәхетле, ата-анага тагын ни кирәк? Сез дип кенә янып яшибез без, бары сез дип тибә ул йөрәк. Котлы булсын кызыбыз туган көнең, язсын бәхет алда татырга. Гомереңдә сагышларга сиңа язмасын балакай тарырга. Кадерле Әлфия Камиловна, киләчәктә дә шулай бер-берегезгә ярдәмләшеп, матурлык тудырып, исән-имин яшәргә язсын иде. Якыннарыгызның музыкаль бүләкләре итеп, без сезгә чираттагы җырны бүләккә тапшырабыз һәм туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәр бер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Худайымның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым
ышанışlı terregim Sulmasın süyügelimiz Sağır jiller ettimesin Yatları söze kirmesin Sulmasın süyügelimiz Sağır jiller ettimesin Yatları söze kirmesin Ömürgeyler motor üde Parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalığını Yaratıptır